Егетләр, минем бүген сезнең белән Сабанты проектында менә әле яңа гына табадан төшкән һәм әле яңа гына башкарган Түбәтәй җыры турында сөйләшеп китәсе килә. Ул җырны инде менә минем әнием дә ярата, бөтен тамашачы ярата, бит әдә. Мине бер генә нәрсә аптырата, сез ничек ул сүзләрне әйтеп өлгерәсез? Анда шундый тизеп белә җырланыла, улаймы? Ана сүзләре ул хатым авыр түгел инде. Без Тизлеге күп зур бит. Тизлеге. Анда син дә аны менә хәзер безнең белән җырлап карасаң, анда Түбәтәй, зур түгел ул бәләкәй, Түбәтәйле дуслар белән бергәләп ишәбез чәй. Менә әйдә кабатлы әле. Түбәтәй, зур түгел ул бәләкәй. Түбәтәй, зур түгел ул бәләкәй, Түбәтәйле дуслар белән бергәләп ишәбез чәй. Ул сүзләрне инде аны без халык белән бергә иҗат иттек. Туры эфирга кирип, 1 сәгать эчендә безгә сүзләрен язып тордылар. Без инде шул ук вакытта көен дә уйлап тордык һәм 1 сәгать эчендә халык белән бергә язылган җыр, біз аны халык җыры дип әйтәбез. Шуңа күрә бик күңелле халыкчан килеп чыкты ул. Анал акие уртак. Көен бергә яздык бергә Алмаз белән. Субхана. Миңа калса бу хит булачак, бу елның хиты булачак.